Сәлем достар, сіздің білен Зилә һәм бұл топ 5 тапшыруы. Қазан иң бұрынғы университеті болған Иннополис технологик шәһәрчеге һәм берничә популяр профильле югары уку йортлары белән танылган Россияның иң эре студентлар үзәгенең берсе һәм шулай булып калачак та. Forbes версиясы буенча Россияның иң яхшы 100 вузы рейтингына Казанның 4 университеты кергән. Һәм без бүген үзебезнең топ 5 Казан университеты рейтингын төзәрбез. Киттек! КФУ Татарстан рейтингда 1-ші, Россия рейтингда 18-ші һәм халыкара рейтингда 392-ші урынын алып тора. Ул Россияның иң бұрынғы университетларының берсе. Аңа 2019 елда 215 яшь тулды. Университет Идел буе төбәге эчендә, Россия якын һәм ерак чит илләр эчендә югары дәрәҗәдәге белгечләр әзерләү белән шөгыльләнә. Студентлар биредә алмашу программасында катнашып, тел өйрәнү стажировкаларын уза. Криту Туполев исемендәге Казан Милли тикшеренү техник университеты хәзерге вакытта илнең техник белем бирү өлкәсендә үзәк позицияләрне билгели. Химия технология өлкәсендә квалификацияле кадрлар әзерләү буенча лидер булып тора. Аерым плюсларын санасак, университет тәмамлаучыларының 85% үз белгечлеге буенча эш белән тәэмин ителә. Хәрби кафедрасы бар. Университет Россия икътисадының Аэрофлот, Газпром, Татнефть кебек предприятиялар өчен кадрлар чыгара. Казан медицина университеты хәзерге вакытта гади уку йорты гына түгел, яңа медицина технологияләр куллану, алдынгы тикшерүләр алып бару һәм аларны гамәлгә кертү буенча эшләүче алдынгы үзәкләрнең берсе булган фәнни мәктәп. Казан дәүләт медицина университетында 9 факультет бар. Соңгы мәгълүматларга караганда, хәзерге вакытта университетта 4000-нән артык студент укый. Грантлар бүлү буенча даими конкурслар уза. Глобаль сәламәтлек программасы буенча чит илләрдә стажировка узу мөмкинлеге бар. Казан авиация университеты. Бу университет 1932 елдан бирле илебез өчен яңа кадрлар чыгара. Бүген КАИ Россиядә һәм чит илләрдә танылган заманча мәгариф һәм фәнни тикшеренү үзәге. Университетның фәнни потенциалы түбәндәгедән гыйбарәт. 7 фәнни тикшеренү институты, 1 факультет, 45 кафедра, 11 фәнни белем бирү үзәге, 2 коллеж, 1 бизнес инкубатор, 48 фәнни тикшеренү лабораториясы. Forbes версиясы буенча КАИ Россияның иң яхшы 100 университеты рейтингында 66-нчы урында тора. Иннополис университеты. Күбегез бу урын турында белмидер дә әле. Иннополис университеты яңа шәһәрнең интеллектуаль үзәге. Монда студентлар IT юнәлештә белем ала һәм фәнни тикшерүләрдә катнаша. Иннополис тулаем эшкә урнашу гарантиясе бар. Монда укырга да бик авыр. Forbes журналы рейтингында Иннополис университеты 36-нчы урында тора. Шуннан да Казаныбызда югары белем алу өчен лаеклы урыннар күп. Дуслар, сезнеңчә, шушы топка тагын нинди университетлар керергә тиеш? Комментарийларга языгыз. Бүгенгә мин сезнең белән сау булашам. Сау булыгыз.